İrke misin? İrke bulamısın mıydı? Sen şov bitiyor Hayır, aslında. şu abiler apalar indi mekteplerine okup şey bittiler okurga bitinde min seyirde savaydım idealinde yok en iyi üstlerdiğini şulay. Eti gelişte kalkızda Senin yalışmasam abilerin apaların bugünkünde başka şehirlerde Rusya'nın başka tübeklerinde. Birisi Sibir'de, birisi Yekaterinburg'da. Yaş jıyılışasız mı? Şu yılga bir jıyılışıga tırışabız. Yılga bir bulsa da bütünübüz kaytıp yani yurtunda. Mene bu kışkine balalar demek özlerinin iki tuğanların, üç tuğanların bilip üseler. Hazır bilip Süleyman indi kırmızı telefonun yakınları birimiz. Şu vakitte aralaşıp Videolar taşa. Aynen. Şu sosyal siteler aşağı yazışıp, görüşüp, hallerini bilişip tıralar alay. Demek iyi tuğanlık jiplerin üzmeler. Yok. Emine karakterlara boyunca refinem. Balaylar kimlerge okşattıralar. İkimizden de olganlardır indi. Süleyman bizden kübrek şunday ijadi bola. Mine ol resim yasarga, muzikaga, Ressam. Ressam. İkinci olubuz Aytuğan, o kübrek şunday sportka yakınrak bulur kebek tuyula. Bütünsün dümpeşlep atayındı. Tik durmay. İyi gayretli körüne. Әлі кішкенесін алай түгелгіне әйтіп болмай, ләкин барып менә кішкене гармоналар алып бергәне инде Сөләйманга ук рәзил, олысына ук. Шуны да тартып чыгарса уйный, пианино артына барып утырып уйный, җырлый. Менә аның да шундый ниндидер бер иҗади мөхиттә булганга күрәме инде. Миннән пример ала. Әйе, синнән үрнәк аласың. Гомумән менә шушы юнәлештән кирип китсеннәр дип ниндидер үзегез этәргеч ясыйсызмы? Әллә инде менә үзләре ничек сайлыйлар, шулай дәвам итсен дисезме? Беләсезме, менә мин ничек уйлыйм, иҗат белән безнең инде өйдә менә иҗади шундый атмосфера дип әйтәм. Ул беренчедән менә безгә телне саклар өчен дә бик зур этәргеч булып тора, чөнки менә җырлар аша, безнең татарча аралашу аша өйдә без инде ул якка бик нык игътибар бирергә тырышабыз. Балаларга да гел теге замечание ясыйбыз, әгәр дә инде урысчарак сөйләшә башласалар иде. Ул яктан миңа калса, менә балалар өчен ул бик зур шундый этәргеч киләчәктә нинди генә һөнәр иясе булса да. Шаян тыбыга да бит инде безнең Сөләйман тапшыруларда катнаша. Ул аның өчен барбер мәктәп. Балачакта теге балалар тыңламаган вакытта нинди әкияти геройлар белән куркыта идегез? Теге була бит инде бабай, я шүрәле килә хәзер, я сонысы. Ай, хәзер беләсезме, алар бик белмиләр, кызганычка каршы. Аларны хәзер куркытып та булмый дигән. Аларның үзләренең хәзер геройлары, һәр заман үз ишеккә шакыйсың да, әнә килде дип. Үзем дә куркып куя вакыт дигән. Кем барада? Кичкенәсе алдана инде булар. Кичкенә шулай диттем дә, әнисе кадашар әйтә, әнисе тегесен йоклата. Ишекне дөбердәттем дә, ул мине кочаклап алды да кады итеп, йоклап китте шулай итеп. Куркып йоклады микән инде мескен. Булай, ана